Кинологларны еш кына кино төшерүчеләр дип уйлыйлар. Әлбәттә, бу ялгыш. Кинологлар этләрне үрчетү һәм өйрәтү белән шөгыльләнә. Кинологларның эшләре турында үзләренә сорау бүтик. Во-первых, любовь к животным. Самое первое. Потом терпение, последовательность. Ну и ставить какие-то цели. Лиля Леонованың үйендә 30 ите бар. Күбесен хуҗалары ташлап калдырган. Ул аларны тәрбияли, төрле командаларга өйрәтә. Кира, встать! Кира, встать! Дай лапу, дай лапу, дай лапу. Молодец! Любая, существует несколько видов... Охраняй! Охраняй! Кызганыч хәзер этләрне сериал кинолардан күреп, тышкы кыяфәтенә тукымына карап кына алалар. Этнең кинодагы кебек булмаганын аңлап, ике дә уйламыйча урамга чыгарып аталар. Кинодагы эткә карап, кызыгып утырганчы, бәлки үзеңнең этеңне төрле командаларга йөртергәдер. Нәселенә карап түгел, тугры дус булганына күрә генә булса да, этләрне яратырга кирәк миңа калса. Алар бит безне бернигә дә карамыйча ярата беләләр.